Исәннәрмесез, саумыз. О, тур. Тизгенә туктамый икән. Дуслар, сәлам барыгызга да без Чиләбе якларына сезгә кайнар сәламнарны җибәрәбез. Дөресрәге кайданрак дисәк, Кунашак районы Бәгәрәк Тамак авылыннан менә бүген сезнең белән бергәләшеп әлеге авылны карап китәрбез. Без сезгә күрсәтәбез. Саумысыз, милләттәшләр. Сәмсез. Безне мәшһүр гөлләр коллективы каршы алган икән. Без әллә кем булмасак та, шулай каршы алгач, үзеңне кишер яфрагы итеп тоя башлыйсың әлбәттә. Вәт безнең халык иренми дә инде. Ялкау кеше кунакчыл була алмый кебек. Елгалар янында урнашкан авыл айруча моңлы була диләр. Бәгәрәк Тамак авылы 2 елга Синар белән Бәгәрәк арасында урнашкан. Вавилон дисәң дә була. Җырлый инешкә төшәбез. Синар елгасына. Елга буенда сабан туйлар үтә, кичке уеннар уйналган, гафу итегез. Җырлар да шелтерәп агарга тиеш. Тик моң да агылсын өчен елгалы булугына җитми икән. Практика күрсәткәнчә, җыеп торучы магнит кеше дә кирәк. Без халык җырлары да җырлыйбыз. Әлфинәнең җырын җырлыйбыз. Зәйнәп Фәркетдинованың да җырын җырлыйбыз. Үзләр ишеткәннәр бармы? Халык. Юк, ишеткәннәр юк. Бәлки ишетерләр. Бәлки ишетерләр дип уйлыйбыз. Алла бирсә, Татарстанда булганыбыз бар, уйнагыз гармуннарда катнашканыбыз бар. Тюменга бардык. Түгәрәк уенга, анда катыштык. Чувашияга бардык. Елга буенда булгач җырлары да шул тематикада булырга тиеш бит инде. Гомумән, монда бик моңлы халык булып чыкты бит әле. Моңлы һәм хәтерләре әйбәт. Булдымы соң ул авылга яшьлекләр? Клубка барабыз, станцияларда Җырлар, гармуннар. Алар белмәгән җыр да юк төсле. Өстәвенә, бу авылда гына җырлана торган такмаклар да җитәрлек. Бу бит авылның гына түгел, халкыбызның да югалып бара торган байлыгы. Әйдә басайык әле, әйдә басайык әле. Уйнап көлеп җырлап бейек күңел ашайык әле. Уйнап көлеп җырлап бейек күңел ашайык әле. Ой гидергеннәем дә, ой гидергеннәем, ой гидергеннәем дә, ой гидергеннәем. Нигә фольклор җыючылар хәзер авыллар буйлап йөрмиләр ул? Неужели бүтән җырларны җыеп халыкка җиткереп бетердегез? Ярый, без бит авыл турында, халык турында сөйлибез. Халык монда ачык һәм гади, безгә аңлаешлы, без кабул итә торган дип тә курыкмый әйтер идем. Кунашак районындагы татар авылларын алсак, менә алар үзләрен әйтәләр, без татарлар мишәрләр диләр, без мишширики диләр. Чынында тарих буенча карасаң, менә бу Мишера елгасы буеннан килгән йомышлы татарлар монда күчеп утыралар һәм авылларга, татар авылларына нигез салалар. Әгәр дә инде менә аерым яшәгән башка милләтләр белән бик үк элемтәгә кермәгән татар авылларын алсак, мәсәлән, бүген без Бәгәрәк Тамак авылында менә алар әлеге диалектны саклап калганнар. Менә бу мишәр диалектын саклап калганнар дип әйтик. Менә безнең без торган җирләрдә тюркоязычный төрле племена, алар бик элекке вакыттан бирле яшәгәннәр инде. Урта гасырлар заманының башыннан. Ул безнең эраның 5нче гасыры була. 16нчы гасырда безнең Иван Грозный Казанны ала. Андагы яшәгән мөселманнарны сукындыру политикасы башлана. Ул вакытка кадәр инде Мордва, Мари, Чуваш халыкларының күбесен алар насильственно сукындырганнар. Менә шуннан ул якның халыгы мишәрләр. Безнең якта менә монда мөселман кешеләре яшәй икән дип, күбеселәре шул сукындырудан куркып, катып безнең якка киләләр. Хәзер шул нигә мишәрләрне изучать итүгә, өйрәнүгә, аларның тормышларын, гырыф-гадәтләрен,
Олар нәрсә белән шөгыльләнәләр, булар ниндирәк халык, каян килеп чыкканнар. Менә шул сорауларга хәзер бик зур әһәмият бирелә. Мин шуңа үзем прямо от души бигрәк шатланамын инде. Дөресен әйткәндә, тарихта бит ул берничә кешелегенә дә халык югалып калырга тиеш түгел. Шулай бит? Атларның авылда ни өчен шул хәтле күп булуы да гаҗәп түгел инде хәзер. Халыкның кем икәнен, кайдан килгәннәрен аңлагач. Атлар күрсәм, ошат күңелем, хыял кошым канат кага. Ат өстендә майдан тоткан, малай шагым кабатланам. Атларны яратабыз инде атларны. Сез көне буе йөрисезме шулай? Авыл балалары уранган без ат башында йөрүп. Рәхәт инде. Ләләй басканнан шул ат башында булгас. Йыклаган бармы сен ат өстендә? Юк. Анысы туры килмәде андай ат өстендә йыклаган. Карагыз әле, нинди матурлык карагыз, менә монда. Күпме иркенлек, рәхәтлек. Кырлар, болыннар, һәм инде әлбәттә менә монда атлар. Менә бит ул күңел азатлыгы дип әйтимсең, иркенлеге дип әйтимсең. Менә мондай җирләргә килгәч, мондай урыннарда булгач, үзеңне ирекле итеп тоя башлыйсың, азатлыкның тәмен тоя башлыйсың. Безнең хозяйствода 1500 гектар җир. Менә быел сәстек без 110 гектар будай, солы сәстек 10 гектар, 100 гектар сәстек арпа. Калган җирләрдә битен сабабыз, и мал, безнең күп мал көтәбез. Безнең мал башы шундай: 100 баш ат, 100 баш сарык, 180 баш безнең эре мал, порода Гирифорд. Әлбәттә, ул хуҗалыгына кирип киткән кеше бер юнәлеш белән генә шикләнми. Менә техниканы, кырларны, мал терлекләрне караганнан соң, Рәйсә ханым безне умарталыкка алып килде. Сездә нинди бал? Урман балымы, чәчәк балымы, юкә баллары? Бездә юк определенный юкә балы да түгел бездә. Бездә разнотравье дип әйтәбез урытса. Цагавон диләр монда ни, бал кыртларын. Да, бездә цагавон дип әйтәбез. Цагавон дип әйтәләр. Үзбәктә цагавон. Цага инде, чага. Цагавонда. Чөнки цага. Бәгәрәк тамак авылында кеше күп, мәктәп гөрләп эшли, һәм инде бу Кунашак районнарының бердән бер мәктәбе дип әйтсәк тә буладыр. Монда 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр татар теле фән буларак өйрәтелеп килә. Шундый шартларда, мәсәлән, барыбер бит инде татар теленең укытуы ничегрәк, авырмы? Авырдыр инде, ничек? Әлбәттә авыр. Балалар бит безнең монда диалект белән сөйләшә. Шуңа күрә инде әдәбият безнең программа буенча китаплар икенче төрлерәк. Балаларга кайбер сүзләр ят сүз, чит тел сүзе кебек аңлайлар. Башкортлар башкорт телен укый, шулай ук укый, тоже диалект шартларында бит инде без сыйныфтан ярты балалар китә татар теленә, ярты балалар китә башкорт теленә. Шулай программа шулай ясалган инде бер вакытта. Әйе, расписание шулай төзелгән. Бүленәләр. Урысларның инде теләгәне кайсы теле, башкорт теленә өйрәнә, кайсы теле татар телен өйрәнә. Еш кына мәктәпләрдә музейлар оештырыла, һәм инде анда гадәттә ул яки инде авыл музее булып санала. Менә бәгәрәк тамак авылында шунысы кызык. Менә музей ул нәкъ менә мәктәп музее. Менә монда музейны башлап җибәрүчеләр, укытучылар, ниндидер фотографиялар, чаралардан фотографиялар. Безнең менә бу музеебездә самый ценный экспонатыбыз бар. Бу нәрсә соң? Менә бу экспонат, карагыз әле, язылган Нижнедеревенская средняя школа дип. Бу мәктәпнең знамясы. Балаларның көчләре белән дип, бөтен экспонатларны дип, әйберләрне дип, менә бөтен материалларны дип, шунда урнаштырган булдык шу ике бүлмәдә. Бер инде якын үзегезгә экспонат бармы? Кыйммәтле бәлки. Бар, менә мин сиңа күрсәтәм хәзер. Күрнәм. Әйе, менә булай була. Кабла инде, внимательно караган кирәк инде. Әйе, бик аңлашылып бетмәсә дә. Шуннан да менә бу бары тик зурайткыч куяла белән генә укып була. Бик тырышсаң инде, бик тырышырга кирәк. Бик тырышырга кирәк, монда безнең әзерлек белән генә укып булмый. Мәктәптән тыш мәдәният йортында да төрле кул эшләре күргәзмәсен табып була. Чәчәкләр, алъяпкычлар, кайсыдыр телефонын калдырган. Бу Йонныкы менә сарык йонына эшләнгән. Сарык йонына? Ничек бигрәк ак бит бу? Бу кул эшеме соң чынлап? Кул эше. Үзебез әрләп, үзебез бәйләйбез без. Менә бу ичмасам мәчет инде, карагыз сез аны. Ләкин ни дисәң дә, вакыт үзенекен эшли, агачны ул айрыша кызганмый. Менә каршыда гына иске мәчет янында зуррак, тагы да бигрәк
һәм күбрәк кешене сыйдыра ала торган мәчет төзелеп килә. Шуннан да бу мәчет кайчандыр төрле функцияләр үтәгән административ бина булып чыкты. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Абдулла, сез бу авылны кала? Монда толгын яшәдем. Бер җирдә укып кайттыгыз? Хәзер мен Египетта укыйм. Уже 3 ел укыдым. Асхарда. Al-Azharda. Хәзер килде без шунда инде каникулда. Һәр кем монда үзенчә тырыша. Кемдер гыйлем истәүдә, ә кемдер үз йортында. Үрнәк хуҗалыкка, бәгәрәк тамакның җәннәт бакчасына кирип чыгарга булдык. Нәгыймҗан әфәнде тормыш иптәше белән шәһәрдән кайтып, туган йортларында күңел тынычлыгы, бер юаныч, тормыш мәгънәсе тапканнар. Ничек буларны бөтенесен корап җыеп бетерәсез? Вакыт кайдан? Без мына 10 ел как ровно вот в этом году юбилей, после пенсии, вышли на пенсию и решили посвятить свою дальнейшую жизнь вот загородной жизни. Бакчага. Бәгәрәк тамактан ерак түгел генә, Бәгәрәк елгасы буенда Мәхәди таш бар. Кунашак район халкы өчен үзенә күрә изге урын ул. Бүгенге көндә дә кеше üzülми монда. Юлларны, урыннарын чистартып, тазартып торалар. Элек Мәхәди дигән карт булган. Ул карт бик динне нык белгән. Шунда намаз укыган. Мана монысы тәһарәтләнгән су аккан. Шушында 2 аягы бар, мана шулай бөтөрә беленеп торый, бетте. Шуннан аның күз яшы тамган. Күз яшьләре елаган. Мин килгәндә 56-нчы ел килеп төшкәч, мин бирегә килгәндә бар нәрсәсе дә бар иде. Аяк эзләре дә бар. Аяк эзләре дә бар иде. 2 күзеннән яшь тамган. Мана монда шушы тирәрәктә мана лейтсәйнеге бар иде. Ташның бер кичкенә әлеше генә сакланып калган. Ул югала бара. Әллә без исрафка батып, тормышыбыздан чыннан да бәрәкәт китә, әллә динне бары тик алай ярый, булай ярамыйга гына әйләндереп калдырганга, изге урыннарның асылын аңларга теләмичә, йөрәкләрегезне ташлар белән бәйләмәгез дигән галәмәтме бу, яки бары тик вакытның бер нәрсәне дә кызганмый торган гадәте, ташларны да, кешеләрне дә, милләтләрне дә. Инде дуслар, Бәгәрәк тамак яки үз Бәгәрәк авылының ишеген әлегә без ябып торабыз, ләкин безне монда кунакка тагын чакыралар, әлбәттә, һичшиксез. Кая барсак та кунакка чакыралар. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз, бу авыл белән дә сау булашабыз. Берсерәгә сау булашмыйбыз инде. Киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Сезгә дә сау булыгыз, милләттәшләр.